29 костюмных комплексов. Благодаря вашей поддержке нам удалось его создать. Казан Идел буе халыкларының милли киемнәре белән беренчеләрдән булып Рөстәм Миңнеханов таныша. Күргәзмәдә көндәлек тормышта бәйрәмнәргә туйга кигән 29 төрле костюм үрнәге тәкъдим ителә. Алар 19 гасырның икенче яртысы һәм 20 гасыр башына карый. Орнаментов. Здесь у нас жених чувашский. Татарстан рәисе экспозициянең кызыклы булуын югары дәрәҗәдә оештырылуын билгеләп үтте. Алга таба милли киемнәрне җитештерүне бурыч итеп куйды. Мондый костюмнарны сатып алырга теләүчеләр өчен мөмкинлек булдыру мөһим, ди Рөстәм Миңнеханов. Самые богатые костюмы всегда были на свадьбе. Проект 2 ел элек тормышка ашырыла башлый. 2021 елда Идел буенда яшәүче рус халкының костюмнарын тәкъдим иткәннәр иде. Быелның апрелендә туган тел көнендә зыялылар татар халкының да борынгы милли киемнәрен музейлардан барлап берләштерү кирәклеге турында Рөстәм Миңнехановка җиткерделәр. Бу тәкъдим аның тарафыннан хуплана һәм әлеге күргәзмә шуның нәтиҗәсе. Күргәзмәдә татар халкының 2 төрле милли киеме тәкъдим ителә. Монысы ир-атның һәм хатын-кызның шәһәр костюмнары. Алар күп катлы затлы тукымадан тегелгән, бизәкләре дә байрак. Алда исә менә булай киенгәннәр, хатын-кыз күлмәктән, үстендә ак аяк-кыш, бизәкләре татарның борынгы тамбур җые белән чигелгән. Ир-атның костюмында игътибарны аяк чолгау җәлеп итә. Бу каләшнең шундый бүләге. Монда төп бизәкләр тормыш агачы була. Костюмнарның күпчелек элементлары музей экспонатлары һәм шәхси коллекцияләр нигезендә кулдан эшләнгән. Белгечләр Татарстан халыкларының тупланып яшәгән урыннарындагы мәдәни мирасын өйрәнгән. Бу берничә еллык хезмәт. Кием арасы бар, заманалар үзгәрә. Бу 19 гасырның икенче яртысыннан алып, 20 гасырда булган киемнәрнең менә шушы күрсәтмәсе бик кызыксындыра. Ул чакта да халкыбыз үзенең милли киемен яратып тектергән, кигән, аралашкан һәм хөрмәт итәләр. Это нагрудное украшение называется шельгеме. Девушка его носила, потому что она была более беззащитной. Монда чуваш кызларының милли киемендәге үзенчәлектә күрсәтелгән. Ул үзенең чынлап торуы белән явыз рухлардан саклый дигән ышану бар. Кәләш үзе белән чигелгән зур яулык иртә торган була, биредә аны да күрергә мөмкин. Яшь кызның һәм кияүгә чыккан хатынның баш киемнәре аерыла, икенчеләренең муеннары каплана. Ә башкорт ир-егетләре камәр дигән билбауны бәйрәмнәргә яисә җыеннар вакытында гына кигән. Гадәттә ул нәсел башлыгында була икән. Мәгънәсе, аның семантикасы бар һәрбер кием элементларының комплексның. Аңа карап кешенең яшен билгеләргә мөмкин, аның социаль чыгышын, аның шәһәр кешесеме, ул авыл кешесеме икәнен, нинди даирәдән икәнен әйтергә мөмкин. Милли киемнәр белән 1 октябрьгә кадәр танышырга мөмкин. Соңра күргәзмәне Татарстан халыклар дуслыгы йортында урнаштырачаклар. Олья Сабирова, Александр Вольнов, Яңа Гасыр каналы.